Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Алтын көзнең алтын хит парады топ клип программасы сезнең экраннарда. Нинди үзгәрешләр, чигенүләр һәм җиңүләр, төшеп калу һәм яңа клип. Булар барысы да безнең хит парадта. Бу атнада беренчелек өчен көрәш аеруча кискен булып чыкты. Атна башында тавыш бирүчеләр бераз сүлпәнлек күрсәтсә дә, атна ахырына аеруча соңгы 2 көндә активлык зур булды. Бер SMS тавышның 10 интернет тавышка торуы аеруча шушы көннәрдә сизелде. Җырчылар 10 баскыч буйлап бер күтәрелде, бер төште. Һәм атналык турнир таблицасы түбәндәгечә төзелде. Беренче чиратта һәр вакыттагыча без кайсы клип төшеп калачагына ачыклык кертик. Кызганыч, бу атнада иң аз тавыш җыйган клип Динар Асылгәрәевнең соңлама клипы булып чыкты. Юатмышы сөю гөнаһтыр, өзелеп яраткан ярларны, бер-берен ишетми яшәсәң, башкалар безне сыңаңлармы? Һәм алга таба ул көрәштән төшеп кала. Бездә шулай шул, атна сайын плей-офф. Инде премьерага килгәндә, ул барлык премьерларга да премьера, чөнки клип хуҗасы профессор, күп кенә яшь җырчыларның остазы, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева. Венера ханымны безнең хит парадта күрергә мин бик шат һәм аңа бүтән клиплар белән ярышканда бары уңышлар телисем килә. Зур түземсезлек белән клибын карый. Mesle gitip gidiyor.
Ринат Рахматуллин һәр вакыттагыча үз репертуарында. Юк, ул Тукта яңгыр җырын җырламый. Ә бары тик аның Синең күзләр нигә моңсу клибы гына берничек тә 9нчы урыннан кузгалмый. Ябышканмы, ябышкан. Әллә инде Ринат 9 санын яратамы? Бәлки Ринатка мин әйтәм, футболист булыргадыр. Ә нәрсә? Рубин футбол командасында аның өчен 9нчы номерны бушатырлар иде. Басқан күңеліңні Елама әлі, елама бәғірім Рәнжітмә әлі Сен өзіңні Ауыр сөз әйтіп Көккәләттім бұғай Кешір енді Жаным сен мейлі Жер yüzінде Сен бит бір күні Мен бит шашып Яратам сені Барлы яңғыр юа Сенің ізлеріні Ярат мен бірді Болар едім мен шексіз бәхетлі Сызып шашлық болған бір шуларны Қуамы тәйкен яратам сені Барлы яңғыр юа сенің ізлеріні Ярат мен бірді салқын күзлерді Жетсе еді тезірек емлі жайкені Әйтер едім сима яратам сені Барлы яңғыр юа сенің ізлеріні Бу атнаның 8нчы урынында -1 позиция белән Айгөл Бариева урнашты. Аның өчен актив тавыш бирүчеләргә бу әлбәттә бик үк күңелле хәбәр түгел. Әмма алар бу атнада Айгөлнең концертына барып, юана алачаклар. Ә бәлки әле концерттан соң тагы да илһамланып, алдагы атнага күбрәк тавыш биреп атырлар. Biz işesiz sular var elde şükür mün şakrınlar uğra İge qaytır yıllar var elde şükür mün şakrınlar uğra İge qaytır yıllar var Derli jirde yirte bizne yazmış Her biri bizni der maytara
безне, жылысы тартып кайтара. Эштен арып тал чыкканда безне, жылысы тартып кайтара. Өйдә көтә гаилә ушаклары, хәләле без балаларыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на. Шунда киштек бәхет белән тулы, сөю белән тулы елларны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларны. Өйдә көтә гаилә ушаклары, хәләле без кыз һәм улыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Өйдә көтә гаилә ушаклары, хәләле без балаларыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Өйгә алып кайтыр юлыбыз. Өйгә алып кайтыр юлыбыз. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на. Хәтерләсәгез, 2 атналық хит парадка килеп кергән Руслан Трапезниковның «Кая киттем мәхәббәтең» клибы бер атна эчендә 4нче урынга күтәрелгән булса да, бу атнада бик каты көрәшсә дә, нибары 7нче генә урын хуҗасы булды. Русланның Петербургка барганы турында мин сезгә әйткән идем, ләкин сәбәбен әйтеп өлгермәдем. Шуңа күрә тыңлагыз. Руслан Питерда төшереләчәк яңа клибы өчен студия карарга барган. Һәм Рәсәй телепроектының кастингында катнашкан. Менә монысы кызык. Әллә инде Руслан безнең телеканалдан китеп, Рәсәй телеканалында пәйда булырмы?
Kurashırmizmi, kurashirmizmi, kim bilir onu, kim bilir. Qo'ya ketdi muhabbatim, hali to'ldimi yo'q, sog'inib ketdim. So'taram jonim, chiqolmaysan sen yonimga. Qo'ya ketdi muhabbatim, hali to'ldimi yo'q, sog'inib ketdim. So'taram jonim, chiqolmaysan sen yonimga. Qo'ya ketdi muhabbatim, hali to'ldimi yo'q, sog'inib ketdim. So'taram jonim, chiqolmaysan sen yonimga. İgizak Kızlar Batыровларның ижатын сөючеләр бу атнада шүт кенә сынатмый калдылар. Атна уртасында кызларның клибы шактый аска төшеп киткән иде. Финишка җитәрәк алай да күтәрелде. Әмма барыбер узган атна белән чагыштырганда бер баскыч түбән. Ә кызларның үзләре белән бу атнада кызык хәл булган. Кызлар икесе бер көн тротуардан барганда, алар янәшәсеннән үтеп барган машинадан бер егет күзен дә алмый аларны күзәткән. Әле берсенә, әле икенчесенә караган. Игезәк кызлар дип каравы булгандыр күрәсез. Светофорга җитәрәк кызлар моңа туктарга кирәклеген куллар белән ишарәләп аңлатканнар. Барлык машиналарда туктап беткәч, теге егет "Сез хит киемнәрегезне төрлене киегез инде" дип әйтеп ташлый. Безнең игезәк кызлар югалып калучылардан түгел. Ә син безгә карап барганчы юлга каравың хәерлерәк дип җавап кайтара. Әле ярый машинасыннан чыкмаган. Сугыша ук башласалар, теге егеткә мөгаен манный боткасы гына ашарга туры килер иде. Вакытлар узса да, бик кыен булса да, йөрәк түренә бит урынның. Күкләргә күтәргән, өметкә өптәргән, син бит моңа сөю җарамана. Юк һәм юк
Үткен атнаның премьерасы Ирек Галиев бірінші күнлерде бик яхшы старт алды. Атна ортасына хәтта икенче урынга да менеп җиткән иде. Әмма финишка җитәрәк, аның өчен җибәрелгән SMS тавышлар җитеп бетмәде. Аны башка җырчылар узып киттеләр һәм Ирекнең клибы 5нче урында гына калды. Шулай да беренче атна өчен 5нче урында бик әйбәт. Көтәрмен сені гомрем буе, килмәсә дә синнән хат хәбәр. Сагнуларым сыймый дәрьяларга, ник юксына микән бу кадәр. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре, көтүләрдән инде өмет үзеп куелганчы күңелем гөлләре. Мин көтәрмен сине, иңнәреңдән шар канатларым талганчы, өмет учагында соңгы күмер янып бетеп көлегә калганчы. Көн дип төн дип тормам мин көтәрмен, көчләр алып йөрәк җылыннан. Тыным белән әртеп тәрәз бозын, күзем алмый кайтыр юлыңнан. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре, көтүләрдән инде өмет үзеп куелганчы күңелем гөлләре. Мин көтәрмен сине, иңнәреңдән шар канатларым талганчы, өмет учагында соңгы күмер янып бетеп көлегә калганчы. Син миңа тоям синең дә бит, гөл тартыла миңа бар хисең. Һәр ел, һәр көн саен миңа таба берәр генә адым яса син. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре, көтүләрдән инде өмет үзеп куелганчы күңелем гөлләре. Мин көтәрмен сине, иңнәреңдән шар канатларым талганчы, өмет учагында соңгы күмер янып бетеп көлегә калганчы. Янып бетеп көлегә калганчы. Көлегә калганчы. Әле берничә көнлек кенә Балтачка татарча солянка концерты алып барырга бардым. Анда Ирка белән Венер Салимов та бар иделәр. Ирка үзенең чыгышында мин бүген биеп тормам инде, биемичә генә җырлармын, хәлләремне үзегездә күреп торасыз диде. Нәрсәне әйттем икән ул? Мин аңламыйчарак калдым. Ә менә Венер исә Иркәдән аермалы буларак рәхәтләнеп бии җырлады. Ну, нәкъ клиптагыча. Алар бүген 4нче баскычта. Ялкыннан яралган, нур булып таралган, нидән соң ни güzel хатын кыз. Аңласаң син аны, аңларсың дөньяны, үтмәсләр өмерең
ем, қаршыға мен келем, бөләк етем шушы гүлләрне. Шат булсын күңелең, атсын güzel таңнар, ямләтеп киләчәк көннәрне. Рәхмәт кенә дием, елмаям һәм көләм, тормышларны гөлләр итик без. Яшәгәндә җырлап, бергә көлеп уйнап, бик тиз килмәс безгә моңлы көз. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәкче дусларны, баланы, балалар, кешене кешелек, яңгыратып күрдәтле җырларны. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәкче дусларны, баланы, балалар, кешене кешелек, яңгыратып күрдәтле җырларны. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәкче дусларны, алланы, аллалар, кешене кешелек, яңгыратып күрдәтле җырларны, яңгыратып күрдәтле җырларны. Узган атналарда барган тенденцияны дәвам итеп, Гөлнар Шакирова инде соңгы урыннарга төшәр, я бөтенләй төшеп калыр дип курка башлаган иде. Чөнки ул атна уртасында инде 8нче урынга ук төшеп җиткән иде. Әмма Гөлназның клибын яратучылар СМСлар җибәреп картинаны төзәтергә, Гөлназны яңадан призлы урыннарга менгергә уйладылар булса кирәк. Соңгы 2 көндә аеруча тырыштылар. Һәм нәтиҗәсен үзегез күрәсез. Гөлназ 3нче урында.
Үткен атнаның лидерын жанатарлары бір дә призлы урыннардан асқа төшерергә теләмиләр. Бик актив рәвештә тавыш бирәләр. Лилиягә хәтта ак көнләшү белән көнләшеп тә куям. Бигрәк яраталар икән үзен. Әллә клибында катнашкан бөтен хатын-кызлар бик тырышып SMS җибәрәләрме икән? Анысы миңа караңгы. Әмма бүген Лилия Муллагалиеваның клибы икенче урында. Бу факт. Сәлам. Телне динне онытмыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч почмак бәлеше пешереп, пикиш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыерында савабыз, без пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта, утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Элгер егетләр ярый, чибәр авыл кызларын. Саклап, яклап яшәр өчен җирдәге йолдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары. Гөрләп балкып кына турсын татарның авыллары. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда бай, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Без бит авыл кызлары, без бит авыл кызлары. Бу атнаның абсолют җиңүчесе Эльмира Нагимованың Алтын бөртегем клибы. Аның тамашачысы иң актив булды. Һәм үткән атнада икенче урынга төшкән Эльмира Нагимова бүген яңадан пьедесталда. Котлыйбыз, котлыйбыз, котлыйбыз!
Табалмадым жаным сені хәзинәгә тиңләдем. Син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем. Бәхет нурлары тарала бер серпесәң керпегем. Бәхет нурлары тарала бер серпесәң керпегем. Табылмадым бу дөньяда бәгърем сиңа тиңнәрне. Беркемдә алышып тора алмый синең көчле иңнәрне. Син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем. Бәхет нурлары тарала бер серпесәң керпегем. Бәхет нурлары тарала бер серпесәң керпегем. Син яшьлектә күңелемдә сөнмәс чаклар яктың. Булмый болай синсез яшәп мин сиңа кире кайттым. Син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем. Бәхет нурлары тарала бер серпесәң керпегем. Бәхет нурлары тарала бер серпесәң керпегем. Бер серпесәң. Шуның белән топ клип хит парадының бүгенге чыгарылышы тәмам. Хөрмәтле телевизор караучылар, ярышта катнашкан клипларның һәм җырчыларның җиңүе бары тик сездән тора. Шуңа күрә тавышларыгызны шәлләмәгез. Сайтыбызга кирип һәм SMS аша тавышлар юллагыз. SMS-ларның файдалырак икәнен инде бүген тагын бер тапкыр күргәнсездер. Шуңа күрә күбрәк SMS юллагыз, чөнки бер SMS тавыш 10 интернет тавышка тәңгәл. Тавыш бирү алдагы җомга көнендә көндезге сәгать 12-дә туктатыла. Сез дә тавыш биреп яраткан клипларыгызга җиңәргә ярдәм итегез. Хәзер мин үзем дә бөтен җырчыларга да тавыш биреп чыгам. Сезнең белән булдым мин Ильяс Газизов. Очрашканга кадәр